Hayırlı күн исәмсез мөхтәрәм коллегалар. 22-29 июль көннәрендә Татарстанда 6-нчы мөселман яшьләре форумы узачак. Шул хакта сөйләр өчен без бүген Татар-Информ матбугат үзәгенә Татарстан мөфтие урынбасары Илфар хәзрәт Хәсәнов һәм Татарстан мөселманнары дини нәзаратының социаль үсеш бүлеге җитәкчесе Айгөл Бексемированы чакырдык. Хәерле көн, ассаламу алейкум, хөрмәтле кунаклар. Һәм беренче сорау Айгөл сезгә булыр. Быел форумның үзенчәлеге нәрсәдә булачак? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. 6-нчы тапкыр узатырган мөселман яшьләре форумы сезгә таратылган пресс-релизларда анда күрсәтелгән 2015 елдан дип иң беренче туган сорау шул булырга мөмкин. Нишләп инде 6-нчысын уздырасыз дип. Аның үзенчәлеге шунда без 2 форумны уздырдык кыш көне. Шул ук Болгар җирлегендә кыш көне үзенә күрә башка мөхит, башка атмосфера, анда инде безнең катнашучыларыбызның саны күпкә аз була. 40лап, 45ләп кеше катнаша безнең һәм бик тә тар юнәлештә бара. Менә җәй көне узатырганы палаткаларда ул инде 150-200 кешене җыя. Менә быел узатырган 6-нчы мөселман яшьләре форумы башка еллардагылар әллә ни белән аерылмый, чөнки безнең ул дини форум һәм ислам динен без үзгәртә алмыйбыз. Ислам дине кануннары инде күптән язылып куелган. Без аңа бернинди дә үзгәреш кертә алмыйбыз, бары тик юнәлешен генә үзгәртәбез. Һәм башка еллардан аермалы буларак быелгы форумыбыз безнең укытуга багышланган булырга дип өметләнеп торабыз һәм чакырдык инде махсус остазларны. Әлбәттә, форум булгач, табигать булгач, анда инде яшьләребезгә без бирәбез мөмкинлек спорт ягыннан үзләрен камилләштерергә дә, төрле тренинглар, мастер-класслар узарга да. Быел менә сөннәтебез буенча, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәте буенча уктан атучыларны чакырдык, өметләнәбез, бик кызыклы, күңелле мастер-класс күрсәтерләр дип, һәм безнең егетләребезгә бу күңелле булыр дип. Һәм инде анда бик зур ракушка бар, менә шушы ракушкада без дәресләрне алып барабыз төшкә кадәр һәм төштән соң инде безнең күңел ачу программасы башлана һәм яшьләребез безнең шушы бер атнаны 7 көнне шушы программа буенча уздыралар. Һәм безнең форумыбыз бит инде мөселманнарныкы булгач иң тәэсирләндергәне безнең яшьләребезне, әле алар бөтен Рәсәйдән киләләр, быел инде безнең Рәсәй генә түгел, алга таба әйтеп китәрмен. Аларның менә 5 вакыт намазны да шушы Ак мәчеттә укуларында алар бик тәэсирләнәләр шуның белән. Бик рухланалар, бигрәк тә хәзер Болгар академиясе ачылгач, без анда махсус Болгар академиясе укытучысы белән бер көн дәресне оештырырга дип планлаштырдык. Алар анда барып экскурсия узып, һәм инде Болгар җирлегенә экскурсия монсы инде ел саен әлбәттә бара. Менә шундыйрак итеп эшебезне оештырабыз һәм нинди шау икән дип уйлаган идем инде. Эшне шулай оештырабыз һәм менә быел без бик сөендек, инде үзебезнең эшебезнең нәтиҗәсе дип тә әйтәсебез килә инде форумыбызның быел Рәсәй чикләреннән җиткә чыгып китүенә. Беркемгә дә махсус хатлар җибәрмәдек, менә чит илләрдән безгә заявкалар килә башлагач без бик тә сөендек. Быел безнең Индонезия бар. Индонезиядан сезнең форумга гына киләләр икән дигән сүз дөрес булмас иде, хак булмас иде. Бу безнең республикага укырга керергә теләге булган кешеләребез булып чыкты. 4 кыз Индонезиядан катнашачак. Алар инде монда Россиядә рус телен үзләштергәннәр, аңларлык дәрәҗәдә хәзер рус телен өйрәнгәннәр һәм менә безнең форумда катнашалар. Ләкин әле үзләре ачык итеп рус телендә сөйләшә алмыйлар. Кызганычка каршы, менә бер практика булыр дип уйлыйбыз инде мөселман яшьләр арасында. Берләшкән Гарәп әмирлекләреннән 2 заявкабыз бар безнең быел. Егетләр килә аннан. Алар инде махсус без ди берничә ел күзәттек сезнең форумыгызны һәм менә инде biz дә барык, тәҗрибә уртаклашыйк дип килергә уйладык диләр һәм аларның шундый форматтагы форумны үзләрендә дә оештырасылары килә. Инде аларга да файдалы булыр дип өметләнәбез, әлеге форумна файдасы булсын иде. Казакстан бар безнең 2 егет Казакстаннан. Алар
безнең форум сезне нәрсәсе белән кызыксындырды дигәч, алар инде остазларга күбрәк басым ясадылар, чөнки безнең остазыбыз Хәнәфи мәзһәбе галиме, Рәсәйле, Мурманск өлкәсендә туып үскән шәхес, ул Абу Али Аль-Ашғари гакыйда фәне, ягъни дөньяга караш, вероубеждение буенча ул гыйлемнәрен тирәнәйтә бүгенге көндә һәм яшьләребез белән шул гыйлемнәре белән уртаклашырга планлаштыра. Һәм инде әйтәсем килә, Ашғарины яшьләребез дә яратып өлгерде. Аны яшьләр бүгенге көндә видеодан карый, аудиоларын тыңлый, китапларын укый. Ә монда инде без башта әйтмичә тордык, кем остаз буласы икәнен. Аннары инде остазның кем булуын белгәннән соң безгә заявкалар тагын да артты. Һәм без әле сайлап алу турлары уздырырга мәҗбүр булдык, чөнки кеше бик күп җыелды. Менә сайлап алу туры дигәч, инде яшьләребез безнең 2 сайлау туры узды. Беренчесе улга дигәне ни өчен теләк белдерә ул әлеге форумда катнашырга, шул турыда алар сөйләделәр, яздылар социаль челтәрләрдә. Һәм без махсус әзерләнгән тест уздырдык аларга һәм аларның дәрәҗәләрен билгеләдек. Безнең форумга әгәр дә ислам дине буенча гыйлемнәре юк икән, яшьләр уза алмады быел. Шуңа күрә ул инде катгый сайлап алынган яшьләребез безнең булачак. Ләкин шулай да гыйлем дәрәҗәсе төрле була бит инде. Тирән гыйлемлеләр бар. Ягъни алар сорауларга бик күп бал белән җавап биргәннәр дигән сүз. Әгәр дә баллары түбәнрәк икән, аларның түбәнрәк дәрәҗәдә, һәм без аларны инде бүләбез 2 дәрәҗәгә, алар дәресләрне 2 дәрәҗәдә алачаклар. Аннары имтихан тапшырачаклар. Шуңа күрә менә без инде форумның үзенчәлеге дип әйтәбез, нәкъ менә аның укуга юнәлдерелгәнен быел. Һәм ел сайын безнең Сабантуй була торган иде. Җомга көнгә без аны махсус билгеләйбез. Анда Камил хәзрәт муфтиебез килә. Яшьләр эшләре буенча министрыбызны быел көтәбез, Дамир Элдүсүчне. Быел инде без менә спорт гөрләп республикабызда узды бит инде FIFA уеннары. Без быел спорт уеннары белән катнаштырып уздырачакбыз әлеге зур чарабызны. Анда инде безнең яшьләребез генә түгел, шушы Болгар җирлегенә килгән туристлар да бик теләп катнаша. Менә узган ел безнең беренче шундый тәҗрибә булды. Әзрәк кенә палаткадан читкә алган идек. Уздыру урынын бик күп туристлар кирип, карап, үзләре шунда катнашып, призлар алып киткәннәр иде. Быел да инде киләрләр дип уйлап, ниятләп торабыз. Нигездә менә шулайрак әлеге форумыбыз. Һәм әлеге форумның максатлары, менә аның асыл мәгънәсе турында Илфар хәзрәт сездән сорыйсы килә иде. Әлеге форумның аерым алганда һәм гомумән мөселман яшьләре өчен оештырылган менә мондый чараларның мәгънәсе нәрсәдә? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах вассалату вассаламу аля расулилlah. Билгеле, ислам дине халкыбызның формулашуына һәм аның үсешендә төп роль уйнаган. Ислам белән халкыбызны айырып булмый, милләтебезне айырып булмый. Шуңа күрә ата-бабаларыбыз ислам динен гәүһәр ташы сыман кадерләп саклап безгә тапшырдылар. Һәм хәзер безнең Татарстан мөселманнары диния нәзаратының максаты, аның сәясәте безгә мирас буларак бабаларыбыздан килгән шушы динне саклап, аны безне алмаштыручы киләсе буынга тапшырып калдыру. Шунардан гыйбарәт максатыбыз, сәясәтебез. Ислам ул фақат өлкән яшьтәгеләр өчен генә түгел, ислам ул яшәеш дине, барыбызга да кагыла. Шуңа күрә диния нәзарәте төрле юнәлешләрдә эш алып барырга тырыша. Һәм шушы юнәлешләрнең иң мөһиме ул да булса яшьләргә карата булган сәясәт. Безне алмаштыручы киләсе буынга игътибарны юнәлтеп, аларны тәрбияләү. Аллаһка шөкер, Татарстаныбызда яшибез. Татарстанда яшәүче дин кардәшләребезгә, мөселман яшьләренә барыбер Россиянең башка төбәкләрендә яшәгән
дин кардәшләребезгә карасаң, әйме безнең хәлебез күпкә яхшырак, җиңелрәк, аралашырга да була, мөмкинлекләр дә бик күп, әмма Россиянең башка төбәкләрендә яшәүче яшь мөселманнарыбызның хәле әлбәттә кайберәүләрнең бик авыр. Алар күмәк түгел, әмма менә шушы форум белән безнең максат шушы иң әүвәл Татарстаныбызда, Болгарыбызда мөселман яшьләрен берләштерү. Алар бер-берсен күреп, аралашып, кара әле мин бит бу дөньяда, үземнең шәһәремдә яисә яшәгән мантыйкамда үзем генә түгел икән бит, минем шикелле яшьләр, ислам динен тотучылар башка төбәкләрдә дә, башка җирләрдә дә яшиләр икән бит дип аңласыннар өчен, бер-берсен танышып, киләчәктә берләшеп, бердәм булып, аралашып яшәү өчен шушы форумның максаты. Һәм шулай ук иң мөһим максатлардан яшьләребезне шулай җыю, туплау, ул да булса ислам дине турында дөрес мәгълүмат аларга җиткерү. Хәзерге аңлаешсыз вазгыятьтә бик күп сәяси уеннар барганда шушы яшьләребезне төрле начар булган тискәре фиркаларга, юнәлешләргә алып кирергә теләүчеләрнең саны бениһая. Интернет заманасында яшибез бит. Менә шушы мөселман намазда булган, гыйбадәттә булган үзләрен мин мөселман дип әйтүче яшьләребезне бергә җыеп, аларга ислам диненең хак, дөрес мәгънәсен җиткерү. Аларны берләштерү. Кайберәүләр уйлый бит, кара инде, әгәр дә бу егет яисә кыз исламны кабул итсә, ул теге ничектер дөньядан, җәмгыятьтән ваз кичкән ниндидер үз дөньясында яшәүче дип караучылар да бар. Әмма ислам дине ул барыбызны да тигезләде. Ислам динендә дөньяви белән диннән аерма юк, бергә алып барыла. Шул ук мөселман яшьләре, алар гади кешеләр. Әмма башкалардан аермалы буларак намаз вакыты җитте икән, намазын укып алалар. Алар да мәзәкли, ләкин аларның мәзәкләре динебезнең шушы шикләреннән чыкмыйлар. Анда алар фақат шушы дин, яки Коръан, яки акыйда белән генә түгел, мәгәр аларга төрле чаралар уздырылачак. Спорт ярышлары дисеңме, төрле анда табигатькә җәяүләп чыгу сәяхәтләре. Һәм башка бик күп чаралар оештырылачак Алла биргән булса, менә шушы яшьләргә күрсәтергә, аңлатырга, шушы алар җәмгыятьнең бер сәламәт булган өлеше икәнлеген күрсәтү шушы максат. Һәм инде бигрәк тә менә безнең Татарстан мөселманнары диния назаратында эшләүче шушы яшьләр белән эш алып бару бүлегенең җитәкчесенең Айгөл ханымның тырышлыгы, аның эшчәнлеге бениһая зур. Шуңа Аллаһ рәхмәт яусын Айгөл ханымга. Шушы яшьләребезне тупларга тырышып, аларга төрле чаралар уздырырга тырыша. Ул да булса мөселман яшь егетләргә кагылышлымы, яисә мөселман ханымнарыбызга, туташларыбызга кагышлымы төрле чаралар, төрле түгәрәкләр, тренинглар уздырып, аларны берләштерә. Шушы алар да шушы дөньяда сәламәт булган бер җәмгыятьнең өлеше икәнлеген җиткерә иншалла. Шуңа күрә менә шушындый форумнар алар хәзерге вакытта безгә бик кирәк. Без шушы мөселман яшьләрен Россиядә гына түгел, гомумән Россиядән да читтә яшәүче мөселманнарны иншалла киләчәктә берләштереп, дөнья күләм Аллаһ биргән булса, шуны тагын да арттырып, киләчәктә тагын да Алла бирсә, шушы форумда катнашучы яшьләребезнең саны күбәйе артыр дигән өметтә калабыз, иншалла. Рәхмәт. Инде коллегалар, сезнең сорауларга күчәрбез. Мин исә безне онлайнда караучы коллегаларның исләренә төшерим. Әгәр сорауларыгыз булса, безгә WhatsApp хәбәр юллый аласыз. Номер 8-927-037-91-10. Рәхим итегез. Коллегалар, сораулар.
Минем сорау Чулпанга Рәхмәтова, Болгар радиосы. Айгөл ханым, турыдан-туры бу сорау сезгәдер. Инде менә 6 ел үткәреләме? Ул бит инде дини яшьләрнең дә яшьлеге бар. Шу 6 ел эчендә ничектер танышып, гаилә корып киткәннәр дә бармы шушы форумга килүчеләр арасында? Рәхмәт. Бар. Мин бу сорауны махсус калдырган идем, әйтмим инде ел сайын дип. Минем ел сайын сөйли торган, мактанып сөйли торган бер үзенчәлеге форумыбызның 6 ел, менә быел 6 ел шул форумда. Җәйгесе 4 була инде, мен 4нче тапкыр әлеге форумда катнашкан кешеләребез бар безнең. Инде быел үзебезчә уйлаган идек, алмыйк инде буларына дип. Ләкин инде әгәр дә постны язды икән, социаль челтәрдә урнаштырды икән, сорауларга яхшы итеп җавап бирде икән, таләпләрне үтәде бит. Шуңа күрә алмыйча булдыра алмадык инде, аларны без кабат быел да алабыз. Һәм менә быел форумга безнең шул форумда танышып өйләнешкән парабыз киләчәк инде, алай берсә. Һәм инде Кырымнан безнең беренче форумга килгәннәр иде. Кырым яшьләре, 10 яшь егет һәм кыз. Менә алар бер-берсен белмичә килгәннәр иде. Кайтып киттеләр дә икенче форумга килделәр өйләнешкән ир белән хатын һәм гаилә булып. Ләкин быел инде балалары бар, шуңа күрә чакырган идек. Инде без килмибез, бала белән йөрергә җайсыз дип әйттеләр. Безнең андый максатыбыз юк инде, ләкин күңелдә барбер менә хатын-кыз буларак утыра ул шундый хис. Менә бу бик яхшы егет, менә бу бик яхшы кыз. Менә буларны гаиләле итсәң иде дигән. Турыдан-туры максаты булмаса да, барбер яшьләрнең бар мөмкинлеге менә шунда ничек тота ул үзен карарга, ничек итеп кешеләр белән аралаша, мөмкинлеге бар карарга. Менә узган ел без яшьләребезне дәресләрдә дә бергә кушкан булсак, чараларда да егетләр белән кызларны дип әйтәм инде. Быел без аларны аерабыз. Ул безнең тагын бер үзенчәлек. Егетләр һәм кызлар бөтен чараларда да аерым катнашачак. Ләкин инде апа, таныша алмыйбыз бит инде быел дигәнчеләргә мин инде җавап кайтардым. Нигә ашарга бергә йөрисез бит, намазга бергә йөрисез, менә шул вакытта чамаларсыз инде дип җавап кайтарырга туры килде быел. Бар, сөенәбез, менә мин аерымым форумны гына аерып әйтүем түгел, безнең бит инде тагын бер зур чара республика күләм ифтар, яшьләрне күпләп җыя торган. Менә аларның икесеннән бергә 7 парабыз бар иде. Менә әле июль башында Рамазан ае тәмамлангач тагын бер парабыз безнең гаилә кырды. Аларны менә шул форумда танышканнар иде. 2 ел рәттән алар анда килделәр, икесе дә. Икенче елны инде әзрәк аралаша башладылар. Һәм менә быел никах укыттылар. Күңелле инде. Рәхмәт. Рәхмәт сораугызга. Тагын сораулар, коллегалар. Рөстәм. Рөстәм Исхаков, Татар Today. Айгөл ханымга Милифар әфәндегә инде бу сорау менә бар бит татар яшьләре форумы, һәм анда шулай ук кабул итәләр инде мөрәҗәгатьләр. Сезнең бу форумда резолюция мен инде мөрәҗәгать кабул ителәме? Һәм бигрәк тә безгә кызыклы мәктәпләрдә татар телен яклап шундый инде мөрәҗәгать форум исеменнән булачакмы? Татар дәүләт телен яклап укытуны таләп итеп инде. Рәхмәт бик зур Рөстәм сорауыгыз өчен. Ул бит менә пресс-конференцияның нәтиҗәсе бар. Беренчелешенә җавап итеп, татар яшьләре форумы бездән соң алар бөтен дөнья татар яшьләре форумы уздыралар һәм аларның шулай ук яшьләр җыелалар татар телле. Аермасын күрсәтәм инде. Безнеке ул дини. Без милләткә карамыйбыз, татарлыгына карамыйбыз. Бездә бар менә бүгенге көндә 6 милләт вәкиле һәм алар тулысынча дини гыйлем ала һәм тулысынча дини кысаларга салынган форумда катнаша. Резолюцияны быел әзерләмибез, башка елларны әзерләйдек. Быел безнең гыйлем алуга бәйләнгән булганга күрә, гыйлем алуга юнәлтелгәнгә күрә без резолюцияны әзерләүдән баш тарттык. Булмаячак ул безнең резолюция. Телгә килгәндә, ел сайын безнең татар телле чарабыз ул Сабантуй уза иде. Ул татар телендә тулысынча форум үзе эш теле, аның рус теле. Татар теле җомга көн ел сайын форум сайын шулай башкарыла торган иде, уза торган иде. Быел да без аны шулай планлаштырабыз. Инде менә мөрәҗәгать әзерләү бик яхшы булды. Без моны чыннан да менә әгәр дә килгәннәр икән, бөтен Рәсәй буенча, Рәсәй территориясеннән җыелганнар икән, без бу сорауны әлбәттә күтәрәчәкбез. Рәхмәт, Рөстәм.
Сезнең рус телендә үтәчәк бу чара. Безнең чарабыз рус телендә узачак. Чөнки Форум. катнашучылар шулай гына. Катнашучыларның төрле милләттән булулары һәм чит илдән килгән кешеләребезнең булуы рус телендә. Бер көн генә, җомга көн бары тик татар телендә бара безнең форум. Чөнки менә монда сезнең менә Шакиров киләчәк телләр үсеше һәм иҗтимагый оешмалар белән эшләүче җитәкче. Шуңа күрә бу мәсьәләләр күтәрелер дип уйлыйм инде мин. Сораулар бирелергә мөмкин ул кешеләргә. Сораулар әлбәттә бирелсә, аны инде эш тәртибендә әлбәттә тормышка ашырырга мөмкин. Без инде Илнур Габдулнасыровичны чакырабыз. Ачылыш турында сүз бара торгандыр инде Рөстәм. Без аны чакырабыз, оешмалар белән эшләүче шәхес буларак, безнең һәрбер чарабызга алар киләләр, ничә еллардан бирле инде. Тел ягыннан, тел мәсьәләсеннән инде булса тәкъдим була икән, без әлбәттә һәрвакыт ачык. Сезнең бүлек ни өчен үзгәрде? Яшьләр бүлеге түгел, социаль үсеш. Безнең хәзер бүлек социаль үсеш бүлеге дип атала. Азрак кына үзгәрешләр бездә булды һәм шушы бүлектә бар берничә сектор. Ул социаль эш буенча сектор, хатын-кызлар белән эшләү секторы һәм инде яшьләр белән эшләү секторы. Азрак кына үзгәрешләр керде бу ел. Берләштердегез инде берничә? Берничә бүлек берләште булып чыга. Илфар әфәнде, сезнең фикерендә беләс килгән бу. Шуны әйтеп китәсем килә, Алланың биргәненә шөкер, безнең яшь татар мусульманнары арасында милләтпәрвәр егетләребез, кызларыбыз шактый. Алар булачакмы форумда? Әлбәттә булачак. Һәм инде менә шуны әйтеп китмәкче булам. Һичшиксез менә шушындый тел мәсьәләсен җиткерүче һәм инде шушы хөкүмәт җитәкчеләре әгәр дә менә шунда килә калсалар, һичшиксез безнең шул яшьләребез, кызларыбыз һәм егетләребез бу тел мәсьәләсен күтәрмичә калмаслар дип уйлыйбыз, иншалла, Алла биргән булса. Һәм шуны да әйтәсем килә, шушы яшьләр, мөселман яшьләре форумы кысаларында ул инде фақат шушы җәй көне генә түгел, гомумән билгеле вакытларда, башка айларда да була инде ул әйме. Мәсәлән, үзебезнең татар телендә яшь вагызчы дигән конкурслар оештыру, чиста татар телендә генә. Анда бөтен теләүчеләр, яшьләребез катнашала, матур итеп татар телендә вагыз әзерләп үзләренең сөйләм телләрен арттыралар, Аллаһка шөкер әйме. Һәм шунысын да әйтәсем килә, Татарстан мөселманнары диния нәзарәте гомумән шушы кысаларда гына, форум кысаларында гына түгел, бигрәк тә тел мәсьәләсе буенча шундый җөмһүриятебездә шундый катлаулы мәсьәлә күтәрелгәч, беренчеләрдән булып мөфти хәзрәтебез үзе татар телен мәчетләрдә, ягъни шушы үзәк мәчетләрдә өйрәтергә кирәк, курслар ачырга кирәк дигән нияте белән чыкты. Һәм Аллаһка шөкер, безнең шундый курсларда эшләп килә. Татарча өйрәнергә теләүчеләр түләүсез шушы билгеләнгән төп мәчетләрдә үз ана телебезне матур итеп татар теле укытучыларыннан өйрәнә алалар. Шундый мөмкинлекләр бар һәм безнең Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең сәясәте шулардан гыйбарәт. Әйме бөтен мәчетләребездә дә вагазлар татар телендә бара һәм инде шушы юнәлешне киләчәктә дә алып барырга, дәвам итәргә ниятебез бик зур. Рәхмәт. Илнур, сезнең сорауыгыз. Ярхамов Илнур, журналист, интернет-портал Казанферст. Гафу итегез, урысча сорау бирермен. Вот у меня такой вопрос по поводу мусульманского сабантуя. Чем он отличается от немусульманского сабантуя? У вас тут заявлено, что вы будете организовывать. И второй вопрос по поводу географии участников вашего форума. Тут в основном регионы, где проживают татары. Почему нет кавказских регионов и почему есть Казахстан? Ну, Казахстан, понятно, там тоже татарская диаспора большая. Индонезия, что тут делать? Спасибо. Спасибо за вопрос. Отвечу на русском или на татарском, поймете? Относительно первой половины, напомните, пожалуйста. Первый вопрос по поводу мусульманского сабантуй, да. Ну,
Это не мусульманский сабантуй. Я сама удивилась, конечно, что там прописано было мусульманский сабантуй. Сабантуй – это наш национальный праздник. Но в этом году этот национальный праздник мы заменили Олимпиадой. Мы так и называем это мероприятие. Там будут спортивные состязания. И мы все спортивные состязания взяли из протокола Олимпиады, но мы внесли туда наш национальный колорит. Поэтому я вас всех приглашаю в пятницу в Болгры. Увидите, посмотрите, получилось у нас это или не получилось. Поэтому сабантуй, но с элементами спортивных игр. И опять-таки, повторюсь, девушки будут состязаться отдельно от мужчин, от парней наших. Вот вынесли мусульманский оттенок, да? Относительно второго вопроса, я еще раз повторяюсь, никому приглашение мы не отправляли. Изначально была одна заявка из Дагестана. У нас всегда вот начинается регистрация участников, потом по какой-то причине люди уже начинают вылетать. То есть появляется какая-то причина, у кого-то экзамен назначили, у кого-то там семейные вопросы. И вот из Дагестана молодой человек, он, к сожалению, не смог прилететь, но мы так поняли, что расходы на дорогу. Но нам открыто об этом не было сказано. И по поводу Индонезии, я уже сказала, это студенты, которые планируют поступить в учебное заведение Республики Татарстан. Как они о нас узнали, мы провели республиканский ифтар, распространили информацию о наборе волонтеров. Эти девочки оказались двое среди наших волонтеров. Они узнали, что вот есть, оказывается, такая вот среда мусульманской молодежи, узнали, где мы находимся, поближе с ними познакомились. Мы им сообщили о нашем форуме, и вот они своих еще знакомых, можно сказать, пригласили на этот форум. Вот таким вот образом они у нас оказались. Ответила? Спасибо. Тагын сұрауларыңыз бармы, хөрмәтле коллегалар? Әгәр сұрауларыңыз булмаса, матбугат конференциясын төгәллибез. Рәхмәт килүегез өчен, сезгә бу форумны үткәрүдә уңышлар телибез. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Рәхмәт журналистларга да.